булган икән. Бер хатын, аның булган 3 кызы. Бу хатын-кыз романның өстен бөтен тамаклары тук булсын генә итен эшләгән. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матур. Бер битләре ай, бер битләре кояш. Бу сыннары кыргычтай сылу. 3 кыз бер артлы киявүк чыгып. Берсе артыннан берсе китеп табарганнар. Менә 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә, әниләре авырып киткән. Күрше урамда тигән дустым бар икән. Шуны төшеп әйткән. Тигән дустым, барсана, кызларыма әйтсен, хәлемне белергә киләсеннәрче. Тигән шунда ук чыгып чыккан. Тигән барып тәрәзәне кактана. Кыз чизлегеннәр чистартып торды. Хай, дип әйткән. Алай кыз бик барып иткән. Дә бит аңарчы менә шушы легеннәрне чистартып бетерсәм бар иде.